Ниһаять, кадерле дуслар, менә хәтерләсәгез, миңа барыбер проекты бар иде минем. Башта без матур сүзләр иҗат иттек, аңа матур җырлар яздык һәм матур клип төшердек һәм ниһаять инде менә шушы көннәрдә минем дөнья күрәчәк Миңа барыбер дигән сольный альбом. Бу альбомда күбрәк беренче альбомны чыгарганда әйткән идем мин. Икенче альбомда күбрәк инде авылга багышланган, инде үзебезнең сленг белән әйтсәк, инде колхоз стилендәге җырлар да күп күп урын алды. Алары да бар, бар талгын җырлар да, бар салмак җырлар. Бар инде яшьләр өчен, инде яшьләрне онытып бетермибез, үзебез дә яшь бит әле. Яшьләр өчен җырлар да шактый җыелган. Шуңа күрә ниндидер ниндидер юнәлештә бу альбом дип әйтә алмыйм. Бу гомумән бу беренче альбом чыккан 9 елда, анда чыккан 16 җыр. Инде бу альбомда безнең 19 җыр. Илназ, интернетта күрдек, син авылларда концерт куясың икән. Һәм кайберләрен хәтта ки бүләк итәсең концертны. Болай гына. Бу чыннан да шулаймы? Инде күп кенә җирләрдә булдык. Булсын Оренбург, Екатеринбург, Самарага барып кайттык. Инде быел бик уңышлы булды дип әйтәсе килә. Мәскәү, Санкт-Петербургка да барырга туры килде. Инде шул чит шәһәрләрдә йөргәч, инде мин без уйлап куйдык, нигә әле без үзебезнең концертларыбызны үзебезнең туган җирлектә эшләмибез дип. Һәм бирдек бу сезонның инде ахыры иде, бирдек 2-3 концерт биреп карадык һәм соңгысын бирдек үзебезнең туган авылыбызда, үзебезнең Арча районы Хәсән Шәех авылында менә 13 апрель көнне. Бөтен авылдашларны җыеп, матур итеп, шундый бер авылдашларга бер бәйрәм бүләк иттек. Кемнәр белән? Без булдык, минем якын якын дуслар булды. Дөрестән дә, менә бергә иҗат иткән, бергә эшләгән, бергә ял иткән дип әйтик инде, үзебезнең дусларыбыз DJ Айваз, Татар радиосы DJ Айваз. Инде үземнең якын дустым Ринат Галиаскаров. Инде ул безнең инде концерт директоры да, концертның администраторы да булып тора инде. Әллә син үзеңнең студияңне булдырдың әллә инде? Да, инде Илназ театр студиясе. Бу студия әлегә юк, ләкин инде җайлап кына ниндидер шаукымнары, ниндидер алга китеш сизелә. Алла боерган булса, Алла теләсә, инде ниндидер җыр студиясе формалашып килә. Һәм инде үземнең авылдашым диджей Марсель Абдуллин, Казан дискотекаларын дер селкеткән үзебезнең татар көйләрен уйнаучы диджей Марсель Абдуллин. Һәм инде чакырылган кунаклардан Вероника Кузнецова, Сәйдәш бию төркемнәре белән матур итеп менә шундый җылы, дөрестән дә менә мәхәббәтле концерт куеп килдек. Халык бик күп иде. Менә шуңар куанып яшибез. Менә әле аның концерттан калган тәэсирләр әле дә бетмәде. Илназ, менә син башлаганда хәтерлим сине, яшь егет, яшь башкаручы, чабасың, күзләрең уйнап тора, инде эшлисең, кая син, сәхнә кая, үзеңне күрсәтергә. Менә шундый тынгысызлык әле дә бармы? Тынгысызлык әле дә бар. Ул ниндидер азарттыр инде ул, дип уйлыйм, чөнки менә эш булмаганда, тик ятканда күңелгә нәрсәдер җитми. Дөрестән дә нәрсәдер яңалык уйлап чыгарасы килә. Тик ятып булмый. Үзем шундый кешедер инде мин, кечкенә вакытта. Фокус ясарга өйрәнә башлаганым бугай инде. Әйе, менә сиңа әле генә күрсәттем фокус. Серен сорый, серен әйтмәдем, кадерле дуслар. Сәнгать кешесе инде ул сәер кеше бит инде, гомумән сәер кеше, шуңа күрә ул төрле нәрсә белән кызыксына, бөтен өлкәгә дә кереп карый, өйрәнеп карый. Чөнки дөрестән дә сәхнә, сәнгать, иҗат ул аерым бер өлкә түгел. Ул тормышны да алган, үз эченә бөтен юнәлешләрне дә алган һәм инде шуны туплап ниндидер продукт чыгара торган өлкә дип әйтик инде. Менә артыннан инде хәзер яшь егетләр, яшь башкаручылар үсеп килә. Алар арасында син үзеңне ничек хис итәсең? Абый итеп хис итәсеңме? Көндәш итеп хис итәсеңме аларны? Инде олыгая барабыздыр инде. Олыгайганны кайчан сиздем? Күрше авылдан бер егетне үзебезнең авылга алып кайтып куйгач, инде ул миннән олырак та күренә инде. Рәхмәт Илназ абый дип төшеп киткәч, менә әйтәм, без олыгайганбыз икән дип уйлап куйдым шунда. Әле яшең бит бер караганда иң чәчәк аткан вакыты. 25 яшь чирек гомер яшәлгән, кадерле дуслар. Менә яшь җырчыларга килгәндә, алар булсын, алар булсын, алар күп булсын. Мин аларга карап үзебезнең яшь чакны искә төшерәм. Күрәсеңме менә аларны? Үземдә, үземне күргән вакытлар, әйе, бик күп була. Менә күрәсең потенциал кайберләрендә. Күрәсең, менә бу егет әле йолдыз булачак, бу егет үзен күрсәтәчәк әле дигән шундый хисләр белән алар өчен куанам, әлбәттә. Куанам. Яшьләргә нәрсә дип әйтәсем килә, һәр вакытта менә куйган бурычыгызга, куйган юлыгызга тугры, тугры булып алга атлагыз. Курыкмагыз, курыкмасыннар бер нәрсәдән дә, алга атласыннар. Инде ул әйтәләр бит әле, авызга керәсе ризык тешне сындырып керә диләр бит әле. Шуңа күрә, кадерле яшьләребез, һәр вакытта тырышыгыз. Булсын ул музыка өлкәсе, булсын ул спорт, төрле өлкәләрне алсак, һәр вакытта, әлбәттә, тырышлык, тырышлык һәм инде тырышлык кирәк. Ә менә тел куллану буенча ничек җырчылар арасында, сезнең арада дискәтүкләргә йөрисең, концертларга, гомумән авылларда. Безнең бер төркем журналистлар, татар журналистлары әйтәләр, шул ук безнең Азатлык радиосылары, без Казанга кайтып килгәндә күрәбез, яшьләр татарча сөйләшми икән дигән. Читтән шулайрак күренә. Менә син үзең яшьләр арасында кайнаган кеше буларак тел кулланылышы ни дәрәҗәдә? Ул инде сер түгел, бар эстрадада татарча җырлый, ә сүзен аңламаган кешеләр дә бар. Инде аларга минем менә чын күңелемнән рәхмәт кенә әйтәсе килә, чөнки алар урыс телле була торып безнең татар телебезгә өлеш кертәләр бит инде. Моның теге күрергә кирәк уңай ягында. Чөнки ул татар телен белеп тормыйча урыс телендә җырламый, ә татар телендә җырлый. Инде бар сорауга әйләнеп кайтсак, бар төрлеләр, бар урыс телендә сөйләшкән артистларыбыз да бар, бар инде саф татар телендә сөйләшкән артистларыбыз да. Мин моңар ниндидер теге уңай, тискәре карыйм дип әйтә алмыйм. Инде бу артистлар арасында гына түгел, шуны әйтәсе килә. Авылдан килгән студентлар да кайвакыт инде бер-берсе белән урыс телендә сөйләшеп йөриләр. Икесе дә теге татар телен камил белсәләр дә дип әйтә. Менә сезгә карап алар ныгый алалармы? Менә бит безнең бит милләттәшебез Илназ Гарипов сезгә татарча сөйләшеп йөри. Ничек әле миңа да шулай сөйләшмәскә дип әйтә аламы? Әгәр мин менә шулай татарча сөйләшеп миннән үрнәк алалар икән, мин әлбәттә моның белән горурланам. Инде Алла теләсә шулай булыр дип ышанып калабыз. Илназ, кием турында сөйләшем килә, чөнки хатын-кызлар арасында һәм интернетта да шундый бәхәс китте хәзер, ничек киенергә, мәсәлән, бар мөселман киеме, бар татар киеме, бар сәхнә киеме. Менә сиңа нинди татар кызлары ошый? Ничек киенгән? Менә хәзер мөселман модасы бар, хәзер дизайнерлар барлыкка килде. Бар менә гадәти кием белән йөрүче хатын-кызлар инде. Инде нәрсә дип әйтәсе килә бу турыда инде. Турысын бәреп әйтсәк былайрак була инде. Мәсәлән, әгәр кызлар, хатын-кызлар үз-үзләрен күрсәтәбез дип ачык киемнәр кирәк кия икән, инде син минем белән килешерсең, ир-атлар аңар инде булачак хатын дип, булачак тормыш иптәше дип карамаячаклар. Шуңа күрә, кадерле хатын-кызларыбыз, инде хатын-кызның, кызларның асылы анда түгел. Мин сезгә әйтәм, ир-ат буларак, егет буларак әйтәм, инде миңа күбрәк ыспай киенгән, ачык җирләре юк, ләкин үзләре тотышы, сөйләме буенча мөлаем булган кызлар күпкә, күпкә ошый. Илназ, син менә бер вакытта да беркемнең дә кимчелеген дә әйтмисең. Каян килгән? Бу тәрбияме, бу инде тормыш тәҗрибәсеме? Һәм миңа күп кешеләр шулай диләр. Егет кеше бит бер яктан да ничектер агрессив булырга мөмкин ул вакыт-вакыт. Ә син менә үзеңне кулда тотып, позитив җаваплар бирәсең. Беренчедән бу тәрбиядер инде. Гаиләдән килгән тәрбия, әби, әни тәрбиясе. Икенчедән, менә исламда бар бит әле, исламны бездә бу тәкъдим итү дип әйтеләр бит инде, менә шуны белән чагыштырасым килә. Һәр вакытта кешеләрне алырга кирәк матурлык белән. Кешенең сөйләшергә кирәкми менә характеры белән, темпераменты белән. Кешенең сөйләшергә кирәк калебе белән һәрвакыт. Эчке дөньясы. Ул маска дибез бит инде, кеше һәрвакыт маска киеп йөрергә мәҗбүр инде. Ул булырга мөмкин усал, шуңа матур итеп кенә әйтеп куйсаң, аның калебе чыгып, инде калеб гарәп теле, йөрәк дигәнне аңлата бит инде, безнең. Шул калебе белән сөйләшергә кирәк. Ниндидер кимчелекләрне күрсәтү дигәндә, мин бит аны аерып әйтә алмыйм, мин эксперт та түгел мин. Ниндидер нәтиҗә ясарлык кеше дип санамыйм. Нәрсәнең начар икәнен, нәрсәнең яман икәнен төпләп аерып бетерә алмыйча, ул начар дип әйтергә ярамый, әлбәттә.